Татарстанда шул исәптән районда үз изоляция режимыннан чыгу процессы бара. 19 майдан Сөпбук Рафиков исемендәге үзәк китапханә эшли башлады. Китап укучылар бирегә йөрүне бик тансыклаганнар иде. Центральная наша городская библиотека, Шәһәр район һәм балалар китапханәсе элеккеге режимда эшли. Китапханәгә маска һәм перчаткадан килү, дистанцияны саклау зарур, ди Сәрия Батыршина. Китапханәдә әлегә китап бирү эше бара. Укучылар өчен төрле күргәзмәләр оештырыла. Китапханәчеләр чаралар әзерләү белән дә мәшгульләр. Алар оештырган чаралар, конкурс бәйгеләр, видеосюжетлар онлайн күрсәтелә. На сегодняшний день Бүгенге көндә онлайн оештырылган конкурсларда катнашабыз. Кайбер эшләрнең Россия дәрәҗәсендә игътибарга лаек булганнар бар. Алдагы атнада китапханәләр көне. Шуңа әзерләнәбез. Ветераннарга котлаулар әзерлибез, ди Сәрия Батыршина. Балалар китапханәсеннән дә китаплар алырга була. Беренче көннән малай кызларның озын җәйге каникуллары башлана. Җәен укучыларга класстан тыш шактый китап укырга туры киләчәк. Шул рәвешле үзәк китапханә укучыларны көтә. Рәзимә Кашапова, Денис Ипатов, Татарстан хәбәрләре.